галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, үткән хутбәдә Мәккә шәһәре турында сөйләп узган идек. Һәм шуңа күрә бүген дәрәҗә белән, тәртибе белән бүген Мәдинә шәһәренең фазиләтләре турында сөйләп узасым килә. Һәм иң элек Мәдинә шәһәре ул пәйгамбәребезнең һиҗрәте белән данлыклы. Ягъни пәйгамбәребез Мәккәдә 13 ел яшәгәннән соң Мәдинәгә күченеп китергә мәҗбүр булды. Һәм моның сәбәпләре, ни өчен пәйгамбәребез күченеп китте, ул да булса пәйгамбәребезнең 10-нчы елында, 10-нчы ел илче һәм пәйгамбәр булуында аның яраткан абыйсы, атасының абыйсы Әбу Талиб вафат була. Һәм шул ук елны пәйгамбәребезнең сөйгән хатыны, күп еллар дәвамында аңа ярдәмче, терәк булган хатын һәм аңа балаларын табып биргән хатын Хадиша анабыз вафат була. Һәм бу елны сира гыйлеме галимнәре кайгы елы дип атыйлар. Чөнки пәйгамбәребез өчен авырлыклар тагын да зурая. Пәйгамбәребезне мыскыл итү, пәйгамбәребезгә зыян салырга теләү, хәтта пәйгамбәребезгә үлем китерергә теләкләре һәм тырышлыклары тагын да арта. Һәм шул елны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сахабасы Зейд ибн Хариса аның белән берлектә Таиф шәһәренә чыгып китә. 3 көн юлда була, Таиф шәһәренә килгәч 10 көн буена Таифта йөри. Нинди генә гаилә булмасын, нинди генә кеше булмасын, нинди генә туганлыклар, өйләр булмасын, һәрберсенә керә. Аларны исламга чакыра. Аллаһы Тәгаләне бирләгез, Аллаһы Тәгалә белән бер рәттән бүтән бер нәрсәгә дә гыйбадәт кылмагыз дип, аларга дәгъват кыла. Вәләкин Бану Сәкиф, Сәкиф кабиләсе, Таифта яшәүчеләр аны мыскыл итәләр. Аны куалар, тыңламыйлар, хәтта балаларына ташлар тоттырып, балалары таш белән атып пәйгамбәребезне куалар. Һәм пәйгамбәребезгә бу бик тә авыр була. Аннан соң килеп җитә хаҗ вакыты. Хаҗ вакытында бөтен гарәп җирлекләреннән киләләр кешеләр, һәрберсе белән сөйләшә. Һәрбер кабиләгә килә, һәрбер кабиләгә сүзләрен ирештерә. Ләкин бу кабиләләрнең күпчелеге сине ди, туганнарын куалар сине ди. Сине туганнарын үтерергә телиләр ди. Значит, не просто так, значит, берәр гаибең бар дип пәйгамбәребезне кире кагалар. Һәм шунда шул елны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ансарлардан булган Мәдинә шәһәрендә яшәгән 6 кеше белән сөйләшә. Һәм аларга Аллаһы Тәгаләнең сүзләрен ирештерә. Аллаһы Тәгалә гыйбадәт кылырга чакырды. Аллаһы Тәгалә аны берләүгә чакырды. Җәннәт, җәһәннәм һәм башка төрле ислам диненең төшенчәләре белән шушы 6 кешене таныштыра. Һәм бу 6 кеше Мәдинәдә яшәгән ансарлар, алар әйтәләр: "Карагыз әле ди, безнең белән бергә Мәдинәдә яшәүче яһудиләр, алар бит безне һәрвакыт шуның белән куркыттылар ди. Алар безгә әйтәләр иде ди, менә килер чыгар пәйгамбәр ди. Ул пәйгамбәр чыкканнан соң без аңа иярәбез, сезнең бөтенегезне суябыз" дип әйттеләр ди. Сезнең бөтенегезне кырып бетерәбез ди. Сезнең җирләрегезне алабыз, өйләрегезне алабыз дип куркыта иделәр ди. Менә бу шул бит ул пәйгамбәр ди. Менә шуның турында алар сөйләделәр бит, дип алар бер-берсенә әйтеп, пәйгамбәребезгә иман китерәләр. Һәм пәйгамбәребезгә иман китерәләр, бәягать бирәләр. Ягъни Аллаһ илчесе
Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга, сиңа тугры булырга һәм башка сүзләрне өстәп, шушы клятва верности дип атала инде ул бәягать бирәләр дә, шулар белән бергә Пәйгамбәрбез Мус'аб ибн Умайр исемле сахабаны аларга Коръәнне өйрәтергә дип, алар белән бергә җибәрә, тегеләре кайтып китә. 1 ел уза, 1 елдан соң яңадан хаҗ вакытына шушы Мәдинә шәһәреннән ансарлардан булган, Мәдинәдә яшәгән гарәпләрдән киләләр 70 ир-ат, 70 ир кеше һәм 2 хатын-кыз. Булар киләләр дә, буларга Пәйгамбәрбез яңадан дәгъват сүзләре ирештереп, Аллаһы Тәгалә турында сорап, сөйләп, булар иман китерәләр һәм Пәйгамбәрбезгә бирәләр бәягать, клятва. Һәм шуннан соң, бу клятваны биргәннән соң, әкрен-әкрен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларга һиҗрәт кылырга, Мәдинәгә барырга, Мәдинәгә күченергә әмер итә. Һәм күпмедер вакыттан соң, 3 ай үтми, Пәйгамбәрбезне инде менә үтерәбез дип, менә инде аңа былай эшлибез дип җыелганда, Мәккә мөшрикләре, Курайшлар җыелганда, Пәйгамбәрбез качып чыгып китә һәм Әбу Бәкр белән күченә Мәдинәгә. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе Мәдинәгә күченгәннән соң мөселманнарның бөтенләй икенче бер тормышы башлана. Хәтта Коръән укыганда да, без сезнең белән Коръән ачып укыйбыз. Әгәр дә сүрәләрне карасагыз, анда язылган Мәккә сүрәсе, Мәдинә сүрәсе. Мәккәдә ингән сүрә, Мәдинәдә ингән сүрә дигән язуларны күрәчәксез. Моның мәгънәсе нәрсәдә? Ягъни һиҗрәт кылган чыга хәтлек ингән сүрәләр, алар гадәттә җәһәннәм турында, җәннәт турында, Аллаһы Тәгаләгә иман турында, вәгазләү, кешеләрне шакыру, кешеләрне Аллаһ газабы белән куркыту ише аятлар белән алар сугарылган була. Вәләкин Пәйгамбәрбез Мәдинәгә күченгәч, Аллаһы Тәгалә Мәдинәдә ингән сүрәләрдә уже мөселманнарны гыйбадәт кылырга өйрәтә. Намаз, ничек башкарасың намазыңны? Ураза, ничек тотасың уразаңны? Өйләнешәсең, ничек итеп өйләнешергә? Җәмәгать намазлары һәм башкасы динебездәге булган хөкемнәрнең күпчелеге алар Мәдинәдә ингән. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, сахабалар һәм Пәйгамбәрбез дә саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәгә күченгәч, күкрәк тутырып сулый башлыйлар. Иркенлек була, рәхәтлек була. Нәкъ менә Мәдинәдә ислам динендә беренче тапкыр мәчетләр төзелә башлый. Беренче мәчете Куба авылында, Мәдинәдән ерак түгел, бер 5-10 километр ераклыгында кичкенә генә бер авыл Куба. Менә шул Куба авылында беренче мәчеткә нигезләрен сала. Аннан соң Мәдинәгә килеп җиткәч, Мәдинәдә Пәйгамбәрбез мәчете, Мәсҗидун Нәби дигән мәчеткә Аллаһ илчесе нигез сала, төзеп куя һәм шунда намазларын башкара башлый. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Мәдинә шәһәре бөтен мөселманнар өчен иман бишеге булды. Иманның башлануы Пәйгамбәрбезне кабул иткән, Пәйгамбәрбезне каршылаган изге бер шәһәр. Һәм менә шул урында, шул шәһәрдә мөселманнар тынычланалар. Шул шәһәрдә ачык иттереп гыйбадәтләрен кыла башлыйлар, намазларын үтиләр һәм башка төрле Аллаһы Тәгаләгә китерә торган изге гамәлләр, җәмәгать намазлары, җомга намазлары шунда алар башкара башлыйлар. Ләкин күченгәннән соң аларга бик авыр була. Һәм Гайша анабыз әйтә, Әбу Бәкр белән Билал күчкәч ди Мәдинәгә ди бик каты ширлиләр. Бик каты, гел үләр дәрәҗәгә җитәләр. Аларга инде бизгәк, лихаратка дип әйтелә инде ул хума килә. Һәм алар хәтта шул хәтле хәле авыр була ки, хәтта Әбу Бәкр инде китеп барырмын дип уйлый. Билал дә Мәккә бар иде бит безнең, якын булган, без яраткан шәһәребез бар иде дип, алар бик кайгырыша башлыйлар. Һәм дөрестән дә шулай. Үткән вагызда мин сезгә әйттем, Пәйгамбәрбез өчен иң сөйелгән, иң яратылган урын җир өстендә Пәйгамбәрбез өчен ул Мәккә булды. Пәйгамбәрбез дә бик тә кайгырды. Һәм шунда Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһы Тәгаләгә дуга кыла башлый. Аллаһумма хаббиб илайнал Мәдинә ка хуббина Мәккә ау ашад. Эй Раббыбыз ди, безгә Мәдинәне яраттырсаң иде. Эй Раббыбыз, Мәккәне яраткан шикелле, бәлки хәтта Мәккәдән дә күбрәк безгә Мәдинәне яраттырсаң иде.
Мәдинәдә ди, я Раббым, сихәт бирсәң иде, сәламәтлек бирсәң иде ди. Һәм Мәдинәнең сагында һәм мудендә, я Раббым, бәрәкәт бирсәң иде дип әйтә. Нәрсә ул саа, нәрсә ул муд? Ул Пәйгамбәребез заманасында кулланылган меры объема. Объем үлчәү билгесе эталоны. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, без бүгенге көндә дә нәкъ менә шул Мәдинәдә күренгән, Мәдинәдә исәпләнгән саа һәм муд шушы мераларны, объемнарны кулланабыз. Әгәр дә фитр садакасын бирәсең килсә, ничек исәпләргә кирәк? Ризык белән бирәсең икән, Мәдинә сагы белән исәпләргә тиешсең. Әгәр дә нинди дә булса, башка төрле кафаратлар булсынмы, ниләр булсынмы, әгәр дә чыгарасың килә икән, Мәдинә сагы белән, Мәдинә мудды белән чыгарасың. Пәйгамбәребез турында да әйтә иделәр, Пәйгамбәребез тәһарәт алганда бер муд күләмендә су куллана иде ди. Когда брал омовение посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он использовал воду объемом равной мудду. Что за муд? Муд Медины. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы күләм үлчәүләре анда Аллаһы Тәгалә бәрәкәт бирә. Бүгенгесе көненә кадәр җәмәгать без аны кулланабыз. Без алар кебек, алардан карап, алар копировать итеп, шул эталоннарны үзебездә дә эшләтәбез. Шуңа күрә үлчәү билгеләренә бәрәкәт бирүне Пәйгамбәребез үзе сорады. Һәм нәрсә ди Аллаһ илчесе тагын? Эй Раббым дип әйтә. Мәдинәдәге булган ширләрне чыгарсаң иде, Мәдинәдә калдырмасаң иде, һәм Җухфа җирлегенә илтеп ташласаң иде, шунда җибәрсәң иде, дип дуга кыла торган була. Һәм Аллаһы Тәгалә ул дугага җавап бирә. Һәм сахабалар, мухаҗирлар, Пәйгамбәребез үзе дә Мәдинәне бик тә ярата иделәр. Һәм күңелләренә бик тә якын булды. Һәм хәтта хаҗ кылганда да, Пәйгамбәребез Мәккәдә булганда да, Пәйгамбәребез дуга кыла иде. Эй Раббым, сахабаларыма хиҗрәтләрен дәвамлы кылсаң иде. 3 көннән артыграк Мәккәдә калырга рөхсәт итмәде. Кайтыгыз Мәдинәгә ди, барыгыз Мәдинәгә дип Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям куша иде. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Мәдинәнең территориясын харам кылды. Ягъни бу урын Аллаһы каршында изге урын булып саналсын дип Аллаһы Тәгаләдән сорады. Һәм хадистә әйтелә: Аллаһумма, эй Аллаһ, Ибрахим Мәккә җирлеген харам кылды ди. Сделал заповедные зоны Мекку дип әйтә. Ә мин дип әйтә, Мәдинәнең шушы ике харрасында, ике вулканнан калган лава калдыклары бар, анда ике зур шундый җирлек бар. Һәм менә шушы ике лава калдыклары арасында булган җирне, я Раббым Аллаһ, минем өчен шушы урынны харам кылсаң иде, изге кылсаң иде, дип дуга кыла Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм Аллаһ Тәгалә җавап бирә. Һәм шуңа күрә бүгенге көндә безнең җәмәгать ике төрле заповедный җирләребез бар. Ике заповедник бар, ике харам территориясе бар. Беренчесе Мәккәдә, икенчесе Мәдинәдә. Шул урында кылынган кечкенә гөнаһ Аллаһ хузурында зур гөнаһ булып языла. Любой малый грех, который совершен в территории этих заповедных мест, и в Мекке, и в Медине, у Всевышнего будет записан как большой грех. Һәм шулай ук нинди дә булса изгелек эшләсә, Аллаһ Тәгалә каршында ул изгелек бермә-бер артачак, күләме зур булачак. Ни өчен? Чөнки ул җир тыелган җир. Чөнки ул җир Пәйгамбәребез харам кылган, Пәйгамбәребез изге дип атаган урын булды. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, без әгәр дә ул җирләргә бара калсак, әйткән сүзләребез өчен, эшләгән гамәлләребез өчен тагын да игътибарлы булырга тиешбез. Шулай ук Мәдинәнең фазиләтләреннән Мәдинәдәге Пәйгамбәребез мәчетендә башкарылган бер намаз гадәти 1000 намаз әҗренә тиң була. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә иде: "Салатун фи масҗиди һада хайрун мин 1000 салатин фи ма сивах илля ал-масҗид ал-харам." Минем мәчетемдә башкарылган намаз ул ди башка 1000 намазлардан хәерлерәктер дип әйтә, илля мәгәр әл-харам мәчете, Мәккәдәге әл-харам мәчете. Анда башкарылган намаз
әҗер савабы 100,000 гади намаз әҗеренә тиң була. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, хәтта анда барсаң да, Пәйгамбәрбез мәчетендә утырып кылган дугаларың, башкарылган намазларың, алар өчен зур әҗер савап алачаксың. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез әйтә иде: "Ман истата'a ан ямута бил Мәдинә фәльямут биха, фә инни ашфa'у лиман ямуту биха." Әгәр дә кем дип әйтә, инде әҗәле килеп җитеп Мәдинәдә вафат булса ди, Мәдинәдә булсын дип әйтә. Чөнки аның өчен мин үзем шәфәгать кылырмын дип әйтә Пәйгамбәрбез. Шуңа күрә Мәдинәдә менә кайсы бер вакытта ни кызганыч, вәләкин безнең хаҗиларыбыз Мәккәгә баралар, Мәдинәгә баралар, һәм кайсы бер улы яшьтәге хаҗиларыбыз Мәдинәдә вафат була. Ләкин вафат булгач, моның балалары кайтартыгыз әтинең тәнен. Әниебезне кайтартыгыз, без аны алып кайтып авылга күмәсебез килә, каберенә йөрисебез килә дип әйтәләр. Вәләкин җәмәгать, Пәйгамбәрбезнең хадисе Мәдинәдә үлгәне өчен Пәйгамбәрбезнең шәфәгате. Бақи зияратында, Бақи каберстанында күмелсә, ул 10,000 сахаба белән бергә кыямәт көне торгызылачак. Мин аңлыйм, бала кешегә авыр, әтинең кабере, әнинең кабере ерак булса, анда бәлки елга бер тапкыр, бәлки 5 елга бер тапкыр гына барып була торгандыр. Ләкин аның анда күмелүе ул хәерлерәк. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә Аллаһы Тәгалә безне шушындый сайлау алдында калдырса, әлбәттә әтиләребезнең, әниләребезнең, якын туганнарыбызның, яки хәтта балаларыбызның Мәдинәдә, Бақи зиратында күмелүләрендә әлбәттә зур фазилат бар, мөхтәрәм җәмәгать. Шулай ук Аллаһы Тәгалә Мәдинә шәһәрен фитнәләрдән саклады. Аллаһы Тәгалә Дәҗҗалны һәм тагун шире, чума дип әйтәбез без аны, тагун шире Мәдинәгә кирмәячәк. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Мәдинәнең шикләрендә ди фәрештә гаскәрләре торырлар" дип әйтә. Һәм шушы Мәдинәгә ди Дәҗҗал керә алмас. Һәм шушы ширләр, тагун шире дә керә алмас дип әйтә. Һәм кайсы бер хадисләрдә әйтелә, Дәҗҗал чыккач ди бөтен җирне йөреп чыгар дип әйтә. Бөтен җирне, бер генә авыл, бер шәһәр, бер нәрсә калмас ди. Бөтен җиргә кирип чыгар дип әйтә. Илля мәгәр Мәккә һәм Мәдинә. Һәм Мәдинәгә килгәч ди кирергә тырышыр ди. Бөтен җирендә фәрештәләрне күрер дип әйтә. Һәм шуннан соң Мәдинә тетрәнә башлар ди. Һәм Мәдинәдә булган бөтен мунафиклар шушы Дәҗҗал чакыруына ишетеп Дәҗҗал янына чыгарлар ди. Һәм Мәдинә чистарынып калыр дип әйтә Пәйгамбәрбез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Мәдинә ул хәтта Дәҗҗалдан саклык урыны. Төрле ширләрдән, фитнәләрдән, бузыклыклардан саклану урыны. Һәм хадисләрдә дә әйтелә, иман ди ахыр заман алдыннан ул шушы Мәдинәгә кире әйләнеп кайтыр ди. Бөтен дөньяда, бөтен галәмнәрдә бузыклык тарала башлагач, динсезлек, имансызлык тарала башлагач ди, иман ул ди оясына, куркудан оясына кайткан йылан кебек, иман Мәдинәгә кире кайтыр дип әйтә. Кире качыр ди, Мәдинәгә кире килер дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Димәк, изге җир, димәк, саклану җире, димәк, иман бишеге, иманны арттыру, иманны үстерү, тәкъвалыкларыбызны арттыру һәм дә гыйлем урыны, гыйлем хәзинәсе, гыйлем шишмәсе. Вәләкин мөхтәрәм җәмәгать, сахабалар Мәдинә турында сөйләшкәндә булай дип әйтә иделәр. Абу Дарда Сальман аль-Фариси исемле сахабага, икесе дә сахаби, Аллаһ Тәгалә икесеннән дә риза булсын, хат язды. Һәм булай дип әйтә Сальман аль-Фарисигә: "Кайт ди, әйдә ди." Сальман аль-Фариси Иракта була. "Кайт, әйдә ди изге җиргә" дип әйтә. "Халумма илал ардил муқаддаса" дип әйтә. Изге җиргә, Мәдинәгә кайт дип әйтә. Һәм моңа Сальман аль-Фариси җавап бирә. Һәм әйтә: "Иннал арда ла юқаддису ахадан." Дөрестлектә ди җир бер кемне дә изге кылмый. "Иннама юқаддисул инсана амалух" дип әйтә. Дөрестлектә кешене изгеләштерә нәрсә? Аның гамәле дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, изге урында яшим, изге гаиләдән чыктым, изге китапларны укыдым, яки мәчеткә кирдем дип кенә әйтү ул кутылу түгел. Әгәр дә йөрәгеңә үтеп кирми икән,
Әгәр дә гамәлеңдә ул күренми икән, сиңа котылу юк. Әбу Ләһәб Мәккәдә яшәде. Абдуллах ибн Убай ибн Салул, мунафикларның башлыгы, Мәдинәдә яшәде. Ләкин аларга ярдәм иттеме? Юк, җәмәгать. Җәһәннәм төбендә алар. Әбу Ләһәб өчен Аллаһы Тәгалә Коръәндә махсус сүрә иңдерде. Мунафикларның башлыгы турында Аллаһ Тәгалә Коръәндә «Иннал мунафиқина фид-дар'ил асфали минан нар». Дөрестлектә мунафиклар җәһәннәм төбендә булдылар дип әйтте Пәйгамбер Аллаһ Тәгалә. Димәк, Мәдинәдә яшәү, Мәккәдә яшәү кешегә файда китермәс, әгәр дә аның иманы булмаса. Әгәр дә аның эшендә изге эшләре, изге гамәлләре булмаса. Һәм шуңа бу сахабаның сүзләре, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә һәрберебезгә дә гыйбрәт. Кайда гына булсаң да, нинди генә җирләрдә яшәсәң дә, үз гамәлең, үз ышанычларың сине коткарачак. Моңа җир сәбәпче түгел, моңа гамәлең сәбәпче. Һәм шуңа күрә кыямәттә әгәр дә Аллаһ газабыннан котылуны телисең икән, җәннәтле булырга телисең икән, гамәлеңә кара. Үзенең йөрәгеңә кара, калбеңә кара. Нинди синең ышанычларың, нинди синең теләкләрең, нинди синең эшләрең. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә гамәлләребезне изге кылсын, һәм изге урыннарда булырга да, яки һич юкта вакыттан вакыт шул җирләргә барып зиярат кылырга, барып әзрәк генә вакыт үткәреп кире кайтырга Аллаһы Тәгалә Раббым насыйп итсен. Һәм соңгы сүземдә мөхтәрәм җәмәгать, Мәдинә халкы кемнәр алар? Кем яшәгән Мәдинәдә? Нинди кешеләр Пәйгамбәребезне каршылаганнар? Ул җәмәгать Мәдинә шәһәрендә яшәгән, Пәйгамбәребезгә иман китергән сахабаларны ансарлар дип атадылар. Ансар гарәп теленнән ярдәмче. Нигә ярдәмче? Алар Пәйгамбәребезгә ярдәм иттеләр. Сахабаларга ярдәм иттеләр. Аларны каршыладылар, аларга киң күңелле булдылар. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәгә күченгәч, һәрбер мухаҗирны, Мәккәдән күченгән сахабаны ансарлардан булган бер сахаба белән дуслаштырды һәм хәтта кардәшләштерде. Побратал их, сделал их братьями, которые ближе друг для друга, даже чем кровные братья. Һәм шуннан соң бер кыйсса китерелә, бер ансар аңа Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Абдуррахман ибн Ауф исемле мухаҗир сахабаны китерә. Һәм әйтә, хәзер бу синең кардәшең ди. Һәм теге ансар сахаба нәрсә дип әйтә? Минем ди 2 хатыным бар дип әйтә. Әгәр дә теләсәң ди, кара кайсысы сиңа күбрәк ошый, мин аны аерып җибәрәм. Гыйддәте үткәч син өйләнерсең, синең хатының булыр дип әйтә. Минем бар байлыгым ди, ул бай кеше була. Байлыгым ди, яртысын сиңа бүлеп бирәм, синеке булсын дип әйтә. Һәм шулай итеп, нәшак катасың, субханаллах. Нинди кешеләр үзләренең кардәшләренә, туганнарына ярты байлыгымны ал, бисмилла. 2 хатыным бар, берсен талак кылам, ал, аннан соң алырсың, бисмилла дип әйтүчеләр. Юк, җәмәгать. Ансарларда андыйлар булды. Һәм бу сахабада Абдуррахман ибн Ауф бу сүзләрне ишеткәч, Аллаһы Тәгалә гаиләңә, Аллаһы Тәгалә байлыгыңа бәрәкәт бирсен. Синеке булсын ди. Син миңа күрсәт, кайда монда сезнең базарыгыз. Мин лучше сату алу итәм, үз көнемне үзем күрәм, үзем эшлим, үзем алырмын дип җавап кайтара. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, аларның шушы ярдәмгә омтылулары чынлап та ансар сүзе, ярдәмче сүзен алар тулы мәгънә белән акладылар, тулы мәгънә белән исбатладылар. Шулай ук бер вакытны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Хунайн сугышы булган вакытта, анда инде мөселманнар зур җиңү яулыйлар, һәм ганимәт малы, трофей җыялар күбиттереп, һәм шул трофейларны җыйганнан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям исламга яңа килгән, диндә әле күп булмаган кешеләргә күбиттереп байлык өләшә башлый. Монсы сиңа, ничә кирәк сиңа? 10 сарык, 50 сарык, 100 сарык синеке булсын. Монсы сиңа 5 дия, 10 дия, 15 дия дип аларга күбиттереп бүлеп бирә. Һәм ансарларга берәй-бер дә бирми. Ансарлар Мәдинәдән килгәннәр, Пәйгамбәребез белән бергә булганнар, сугышта катнашканнар, җиңү яулаганнар, ләкин аларга юк берәй-бер дә. Һәм шунда сахабалар арасында, ансарлар арасында сүз китә башлый. Һәм бигрәк тә яшьләре ди, бигрәк тә яшьләре начали проявлять недовольство. Тик бер килә башладылар ди. Һәм моны җиткерәләр Пәйгамбәребезгә. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бу сүзләрне ишеткәч, аларны чакырып ала.
Чакырып ала да һәм алар белән сөйләшә башлый. Сез ди, мине гаеплисезме? Менә мин ди шушы Курайшларга, башкаларына күп биргәнемә ди, ә сезгә берәй-бер дә бирмәдем өчен мине гаеплисезме дип әйтә? Юк ди, гаепләмәгез ди. Чөнки әгәр дә һиҗрәт булмаган булса, мин ансарлар белән бергә булыр идем дип әйтә. Ягъни һиҗрәт Аллаһ илчесенең тормышында булмаган булса, Аллаһы Тәгалә ансарлар соныннан мине чыгарыр иде дип әйтә. Әгәр дә кешеләр дип әйтә, берәр юл белән барсалар, берәр урам белән китсәләр ди, ансарлар икенче якка барсалар, икенче урам белән китсәләр, мин ди ансарлар белән бергә китер идем дип әйтә. Сез ди ансарлар ди, минем өчен эчке кием дип әйтә. Одежда, которая прилегает к телу. Ә башка кешеләр алар тышкы кием дип әйтә. Һәм белегез ди, дөрестлектә сез мин вафат булганнан соң, сезне күп кыерсытырлар дип әйтә. Вас будут обделять. Вас будут каким-либо образом вам вредить дип әйтә, ләкин сабыр итегез дип әйтә. Тугры булыгыз дип әйтә, чөнки минем белән кыямәттә шушы водоем янында, су янында очрашканчыга хәтлек дип аларны тынычландыра. Һәм аларга әйтә, "И ансарлар" дип әйтә. Башка кешеләр кайталар өйләренә байлык белән, сарыклар белән, дөяләр белән кайтырлар ди. Ә сез өйләрегезгә Аллаһ илчесе белән бергә кайтасыз дип әйтә. Бу сезнең өчен зур фазилет түгелмени? Дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аларны тынычландыра. Һәм алар бик тә Пәйгамбәребезнең сүзләренә алар бик күнәләр, елыйлар һәм тынычланалар. Һәм Пәйгамбәребез белән бергә китәләр. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу Мәдинәнең яшәүчеләре, ансарлар, алар бик тә иманлы кешеләр иде. Һәм белегез, бүгенге көндә бар кайсы бер пычрак кешеләр. Алар сахабаларга пычрак аталар. Алар сахабаларыбызны төрле сүзләр белән атыйлар. Мунафиклар дип әйтәләр, ялганчылар дип әйтәләр, Пәйгамбәребездән урладылар, алдылар дип әйтәләр. Белегез җәмәгать, монда бер хаклык та юк. Бу кешеләр адашкан кешеләр. Ни өчен? Чөнки безгә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Хуббул ансари минал иман." Шушы ансарларга булган мәхәббәт, ярату ул иманның билгесе дип әйтә. Әгәр дә син үзеңнең йөрәгеңдә бу сахабаларны, мухаҗирларны һәм ансарларны, һәм бигрәк тә ансарларны әгәр дә яратасың икән, әгәр дә аларны якын күрәсең икән, димәк сөйүн, синдә иман бар. Синдә иман күренеп тора. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә барыбызны да сахабаларны яратучылардан кылсын. Барыбызны да мухаҗирләргә ихтирам белән, аларны олылап, ансарларны яратучылардан кылып, Я Раббым Аллаһ, кыямәттә дә безне мухаҗирлар белән, ансарлар белән һәм алар башлыгында Пәйгамбәребез белән бергә җыйса иде, һәм җәннәт әһелләреннән кылса иде. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.